Хәерле кич, патриотик тәрбиягә дә, аның турында сөйләшүләргә дә соңгы арада игътибар күп бирелә. Татарстан Дәүләт Советы утырышында Татарстанда гражданнарны патриотик тәрбияләү турындагы закон проекты беренче укылышта кабул ителде. Кунакларыбыз белән әлеге проект канун турында һәм аның белән бәйле сораулар турында фикер алышыйк. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тимәләр турында да онытмыйбыз. Зәңгәр килешү, акызыл килешмәү билгесе. Бу канун беренче чиратта файдалы булачакмы һәм кайсы яктан файдалы булачак, кирәкме бу безгә әлеге канун? Раил, синнән башлыйк әле. Беренчедән, менә бер мисал өстендә генә үземнең фикеремне әйтеп китәсем килә. Менә безнең бит инде 13нче елда универсиада спорт чаралары булды. 18нче елда анда футбол буенча дөнья чемпионаты булды. Менә шул вакытта безнең халкыбызның ничек илне яратуын, менә шушы патриотик яктан шулай балаларны менә шушы хөрмәттә тәрбияләү ягыннан без яхшы күренде бу. Инде менә илебезгә әйтгәндә ниндидер проблемалар килгән вакытта, финанс ягыннан, мәсәлән, экономик ягыннан, шулай ук мәсәлән, теге сугыш ягыннан килгәндә, кешенең ниндидер бер төшенчелеген күрдек. Менә шунда фикеремне генә әйтәсем килә. Менә илне ярату, патриотик ярату, ул әйтик илдә яхшы булганда гына түгел. Илгә ниндидер авырлык килгәндә дә, экономик яктан авырлык килгәндә дә менә шушы яратуны без күрсәтә белсәк, балаларыбызга җиткезә белсәк, менә шушы инде патриотик тәрбиягә керә. Инде сорауга килгәндә әйтәсем килә, бу монда инде иң беренче чиратта менә милләт ара тәрбияне, милләт ара дуслыкны күрсәтүче законы проект менә бу. Ул мәсьәләгә дә тукталырбыз, әмма син әйтәсең, туган илеңне ярату фәлән тәсмәтән, туган илне яратырга өйрәтеп була микән Рәсим? Гомумән яраттырып, яраттырырга кирәк ди. Яраттырып. Бигрәк матур яңгырый сүздә. Нәрсә әйтәсе килә, мин менә килгәндә уйлап килдем, бик каты гына ул законнарны кабул итеп булаймы? Шушы объектларында төзеп булаймы? Ләкин теге мәгънәсе турында бик нык уйларга кирәк. Чөнки менә мин теге районнарны жүргәндә шундый әйбергә тап булам. Киләсең, менә өр-яңа клуб тораймы, яисә башка төрле учреждениеме, әмма аның ишеге бикле. Һәм теге мәгънәсе юк бит инде килеп чыгамының, әгәр теге ныклап карасаң. Теге төзегәннәр күпме эшләгәннәр, күпме акча түккәннәр, әмма теге объект эшләмәгәчтен файдасы күренми. Шуңа күрә монда теге мәгънәсенә бик нык игътибар бирергә кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки менә безнең балалар үсәйме, трансформер карап, әйме? Анда бөтенчедә Америка Кушма Штатларының флагы, әйме? Президент США-ны коткаралар, әйме? Бездә бит Россия турында андай әйберләр юк. Бик сирәк инде булса да, әйме, бик сирәк, әйме? Шуңа күрә менә теге игътибар бирә кирәк, менә шул мәгънәсенә теге. Канун язылу бер әйбер, фильмнар төшерү, ниндидер каһарманнар уйлап табу, ул икенче әйбер. Һәм гомумән бу зур бер дөнья, монда маркетинг, монда әле берникадәр фикергә кереп буладыр менә шушы патриотик хис уята торган материалларны җитештерүчеләр белән дә, чөнки менә син әйтәсең бит, американнар алар бик яхшы. Димәк, алар моны эшли белә. Безгә дә, бәлки бу өлкәдә эшләргә кирәктер. Гомумән әйдәгез, башлыйк әле яңа баштан. Нәрсәдән башлана ул ватанны, илне ярату? Бигрәк тә яшь буында, Алия, бәлки сез әйтерсез. Менә мин әлеге сорауга күп кенә тапкыр үземә дә биргәнем бар. Менә мин үземә биргәндә, мин әйтәм үземнән. Чөнки әгәр мин үземнең гаиләмне, балаларымны яратам икән, менә димәк мин ватанымны да яратам. Миңа калса беренче чиратта гаиләдән башлана ул. Әлбәттә инде анарсың китә төрле чараларда, төрле оешмаларда. Беренче чиратта әлбәттә гаиләдән булырга тиеш. Мин баламны яратам икән. Балама, мәсәлән, улы бала минем кичкенә баламны карый икән, урамга чыккачтан энеңне, сеңлеңне карап тор дигәч, менә шуннан башлана инде. Минем ием, минем ишек алдымны. Анарсы мәктәпкә киткәчтен без бит инде төрле чараларда катнашабыз, әйме? Мәктәпне без яклап чыгабыз. Менә шуннан башлана инде ул тәрбия. Яшьләр тавышын ишеттек. Рафига әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Нәрсәдән башланырга тиеш безнең ватанпәрвәрлек? Мин үзебезнең ватан яшьләр оешмасы исеменнән дип әйтүем. Хәзер анда да яшьләр турында булачак сүз. Чөнки менә бу безнең эшчәнлек бит практик яктан алып барыла. Закон бармы, юкмы, бу эш ниндидер хөкүмәтнеңме шундый сугышта һәлак булганнарга ниндидер гаделсезлек калган күпме еллардан бирле, 80 елдан артык. Һәм менә шушы оешмага килгән яшьләр, алар шушы эшнең җаваплылыгын үз өстенә алып,
шушы зур мәсьәләне хәл итеп киләләр һәм үзләре шул эш вакытында ватан өчен һәлак булган солдатларны күреп, аларның батырлыгына хөрмәт итеп, һәм шул ук вакытта аларның батырлыгы менә шу һәйкәлләргә кую өчен генә түгел бит, һәм аларның семьялары, гаилә, туганнары көтә икәнен дә күреп, алар ил тарихы белән дә кызыксына, һәм шул ук вакытта ил тарихында булган менә шу вакыйганы хәл итеп, ил өчен зур эштә башкаруы аларны халыкка да, илгә дә якынайта һәм үз кеше итә, үзенә итеп, бөтен вакыйгаларны үзенеке итеп тоя алалар. Шуннан барадыр дип уйлыйм мин тәрбиясен. Менә бу яраттыру дидек бит, дәйме шундый сүз килеп чыкты. Бу мәҗбүри рәвештә яраттыру кире эффектын бирмәсме икән соң? Без бит беләбез, мәҗбүри нәрсәдә кушып эшләсәләр, кешедә киресенчә бу юнәлешкә, бу хискә кире фикерләр уйлана мөмкин. Зилә ханым, бәлки сез берәр фикер әйтерсез бу турыда. Әлбәттә, мәсәлән, яшьләр эшләренең барлык эшчәнлеге дә ул шулай ук патриотик тәрбиягә басым ясалып эшләнә. Теге менә ниндидер чара үтте, конкурс яисә инде фестиваль үтте, бөтенесе бәйрәм итте дә бетте генә түгел бит. Монда нәрсә ята? Һәр кеше, һәр катнашкан кеше менә Алиядә әйтеп итте, гаилә, бер-берең өчен җан атып тору, бер-берең өчен ярдәм күрсәтү, шулай ук инде менә волонтерларны безне алсак та, ватан оешмасын алсак та, һәм башка барлык менә шушы эшчәнлеген алып барган безнең оешмалар да, алар шушы патриотик тәрбияләүне үзләренең иң мөһим максаты итеп куя. Менә шушы закон инде ул безгә ведомство ара эшне тагы да җайлаштырырга һәм яңа форматлар уйлап чыгарырга ярдәм итер дип уйлыйм. Менә без бүген Америка Кушма Штатларын искә алдык, ә минем үрнәк китереп Төркияне китерәсем килә. Аларның һәр урамында диярлек бихисап кечкенә байраклар эленеп тора. Мәсәлән, аларның төнге клубларында яшьләр ул һәр кичәдә һәм һәр чарада диярлек була. Аларның эш гимннары бар һәм ул эш гимнның берсен булса да яңгыратып, яшьләр шул гимнга бии. Менә бу да берникадәр күрсәткеч. Бездә Татарстанда менә мондай әйберләр бармы? Алар җитәрлек. Мәсәлән, шул байраклар, ниндидер символлар, менә шундый яшьләрнең менә шундый әйберләргә тартулары, хәтта миңа калса гимн дә белмиләр бүгенге яшьләр. Бик урынлы, гомумән менә шушы закон проектын эшләп чыгару бик урынлы, һәм сезнең соравыгыз да бик урынлы. Чынлыкта бу өлкәдә бик зур эш алып барыла. Мәсәлән, минем улым укыган мәктәптә һәм бөтен мәктәпләрдә Татарстан Республикасында, Россия Федерациясында атна башлана байрак күтәрүдән, гимнны тыңлап. Менә минем улыма 14 яшь. Ул шул кадәр безнең илебезне ярата. Мин аңа хәтта менә исем китеп шок катып карап утырам, әйтәм, миннән дә ныграк яратадыр да шикелле. Ярар, илен ярата, армиядә хезмәт итәсе киләме? Килә. 14 яшь килә. Һәм барам ди, обязательно менә башта мин колледжда укыйм, аннары мин армиягә барам, аннары мин югары уку йортына керәм дип тора, менә күз күрер. Алиянең фикерләре белән мин тулысынча килешәм. Һәр гаиләдә мәхәббәт менә гаиләдә башлана. Ананың балага мәхәббәте, баланың әнигә мәхәббәте, әтинең әнигә карата мәхәббәте, үзенең балалар бакчасына мәхәббәте, укытучыларына карата мәхәббәте һәм үзе укыган уку йортына карата мәхәббәте, үзенең иленә мәхәббәт. Менә шушылай әкрен генә мәхәббәт ул мәхәббәт иленә карата мәхәббәт ул менә кичкенә генә адымнардан башлана. Шушы адымнарны менә Зилә әйткәнчә бер тәртипкә салу ул бик кирәкле эш. Димәк, монда беренче эш ата-ана белән мөнәсәбәт булдыру, дәүләткә шул килеп чыга түгелме? Әгәр дә мәхәббәт гаиләдән башлана икән, монда әле былай да акны карадан айырырга өйрәнмәгән балага ниндидер мәҗбүрият куйганчы ата-ана белән бәлки эшләргә кирәктер. Һәм бу элемтәләр бүгенге көндә бармы? Бу закон проекты бит гражданнарда, балаларда тәрбияләү түгел, гражданнарда. Бала да граждан, ата-ана да граждан. Хәзер без күпләрдә күрәбез, гафу итегез инде дөрес итеп, менә ничек бар шулай итеп әйтәм, кайбер ата-аналар кич өйгә кайталар да, яңалыкларны кушалар да, һәм тотыналар сүгәргә бөтен җәмгыятьне дип әйтәм, парламентта утырган кешеләрне, бөтен хөкүмәтне,
балалар бит аны тыңлап үсә. Менә мин балалар алдында куркаман дип берләр әйтергә. Чөнки бүген син укытучыны критика белән итеп алдың, име кич. Ул инде укытучыга башка күзлектән караячак. Тәрбияче белән шулай ук. Әгәр дә син өйдә ирең белән сөйләшкәндә, ах, бүген безнең тәрбияче анда менә дөрес түгел, менә шулай эшләде. Бала инде иртәгә үк тәрбиячегә башка төрле караячак. Менә сезнең сүзләрне хуплап шуны гына әйтергә кирәк. Шуннан да менә мин әле күптән түгел чит илдән кайттым һәм чит илдә яшәүче милләттәшләребез белән сөйләштем. Шундый фикергә килдек. Бездә сәламәтлек ягыда име мәгарифтә ул югары дәрәҗәдә, бездә бизнес төзергә дә җиңелрәк, безнең юлларыбыз да яхшырак һәм гомумән бездә яшәүе ул менә син тулы хокуклы граждан буларак яшисең име. Алар чит илдә яшәүче милләттәшләребезгә берникадәр кыенрак. Ни өчен соң алайса без менә монда яшәүчеләр әле дә үзебезнең туган илебезнең кадерен белмибез. Раил, шунан да битеге күрше тауга күркә булып тоела безгә име, без ничектер чит илгә китергә ашыгабыз. Баксаң үзебездә дә барысы да яхшы бит. Монда иң беренче әйтәсем килә, менә сез сорауны да дөрес куймыйсыз дип әйтәсем килә. Менә сез әйтәсез, юк, менә сез әйтәсез, илне яратырга кирәкме дип. Мондый сорау гомумән бер җирдә дә куелырга тиеш түгел. Менә мин сиңа Луиза сорау бирәсем килә. Син әниеңне яратасыңмы? Яратасың. Без анда сорау куймадык, Раил. Өч тапкыр андый сорау булды. Менә студия башлангач, язу башлангач. Туган үйіңне, авылыңны яратасыңмы? Яратасың. Нишләп син туган илеңне яратмаска тиеш? Бу синең фикер башыңа килергә дә тиеш түгел. Әгәр шушы илдә тугансың икән, әгәр дә сине шулай тәрбиялиләр икән, синең ул фикер килми. Әгәр дә сине шуннан да менә Диләрә ханым әйтмешли, бу ил начар, бу илдән качырга кирәк дигән фикер белән тәрбиялиләр икән. Ата-ана гаилә турында әйтеп китте. Гаиләдә аңладык. Мәктәпләр турында әйтеп киттеләр, флаглар күтәрелә. Димәк, бу иң беренче чиратта кешенең үзеннән. Ни өчен яшьләребез илебезнең кадерен белмидиләр? Шул ата-ана бәхәсебезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бүленеп алып коммерциялы паузага. Эфирда Тояну нуктасы тапшыруы, без бүген патриотик тәрбия турында сөйләшәбез. Һәм Раил белән берникадәр бәхәскә дә кирдек. Раил, кара, шуннан да синең фикерләр белән килешмичә мөмкин түгел. Бар эштә гаиләдән башланырга тиеш, ата-анадан, әмма бар шундый гаиләләр шуннан да үз илен сүгеп, ничектер берникадәр теге начар фикердә булучылар. Менә андыйларга ничек булган? Минемчә, ул ниндидер бер уялудан килә дип уйлыйм мин, Луиза. Менә яшьләр хәзер ничектер шуны күрсәтергә уялалар. Флагны күрсәтергә уялалар кичкенәдән. Ниндидер гимнны жаттан алар белмәскә мөмкин. Белмәгәз, димәк җырлыйсы килми. Менә шул яклардан килә. Чөнки аны бит әле күрсәтә дә белергә кирәк, дөрес икәнен. Мәсәлән, флагның нәрсә аңлатканын белергә кирәк. Менә шуңа күрә хәзер безнең төрле менә шуңа күрә безнең Россия Федерациясе программасы бар, патриотик тәрбия шулай подпрограмма бар, Татарстанныкы бар. Хәзер инде менә шушы законопроектка килеп җиттек. Менә шушы законопроект менә сезнең биргән сорауга җавапны бирә дә инде. Чөнки бу законопроектның төп теге нәтиҗәсе ул шушы системаны, патриотик тәрбияне тәртипкә салу. Чөнки безнең хәзер вакытта менә районнарыбызда җитәкчеләренең район мәктәпләрендәге менә моның патриотик тәрбияне ничек аңларга дигән фикернең кертү чаралары юк. Менә бу законопроект шуны дәлилли. Беренчесе инде ул әйтик илне ярату, флагны ярату, гимнны ярату. Икенчесе монда килеп кушыла волонтерлык. Чөнки без шундый сүз бар, безвозмездно булышырга тиеш. Өченчесе инде ул менә бу гаиләдәге тәрбия һәм гаиләдәге теге кыйммәтләр дип әйтәбез инде. И дүртенчесе инде ул менә шушы милләт-ара дуслык. Менә шушлар бөтенесе шушында кушылып, шушыны тәртипкә салу. Һәм йомгак ясап кына фикеремне әйтәсем килә. Менә монда координационный совет шушы законопроект кысаларында булдырылачак. Анда инде безнең менә министрлар керәчәк, безнең Татарстаныбыздагы җитәкчеләр керәчәк. Һәм менә шушылар шушы патриотик тәрбия гражданнарга җиткезүнең тәртипкә салачаклар. Менә сезнең аналогиядә, Раил, сез әйттегез, ата-ана ананы бигрәк тә ярату турында уйларга кирәкме? Ул бар дисез, әйме? Ул тумыштан бар һәм тумыштан бирелә, ул турында сорау күтәрелергә дә тиеш түгел. Ләкин оялу дигән сүз дә чыкты сездән. Оялу дигән сүздә
Димәк, яшьләр ояла дидегез, Кайрахатта безнең менә шушы символларны күрсәтергә, аларны кулланырга. Гаиләдә дә, сез аналогиядә шәп, гаиләдә дә була бит. Бала ата-анасыннан ояла, яки бала ата-анасына карата хөрмәте яки мәхәббәте тулысынча булмый, кайсы очракта ата-анадан шушы мәхәббәтне, ата-анадан шушы тартылуны сизмәсә, бигрәк тә ата-анадан сизмәсә, ул гади генә тел белән әйткәндә ниндидер бер тынычлыкны, бер саклауны, бәлки безнең дәүләт тарафыннан да, аның кайбер вәкилләр тарафыннан да сизелмидер ул гражданнарга менә шушы яратуның дәүләт ягыннан булган очрагы. Рәсим. Минем җавап бар бу сорауга, но мен дустыма бирәсем килә. Нишләп дәүләт тарафыннан булмасын, без һәрвакыт күрәбез бит инде. Һәр төрле программалар уйлап чыгаралар, әйме? Төрле грантлар системасы, субсидиялар, әйме? Ул торак мәсьәләсе буенча, әйме? Теге яшьләр сәясәте булсынмы, ул, әйме? Теге гаиләләргә булышымы, теге кичкенә балалардан, теге туганнан алып, әйме? Теге олы, теге 80-90 яшьлек теге әби бабаларга кадәр, әйме? Теге, например, пенсияны күбрәк түләү, әйме? Теге күп бит инде андый теге чаралар бит. Дәүләт тарафыннан күп, бәлки монда теге күп кеше белеп тә бетермидер, әйме? Бәлки нәфселәре шундыйдыр, әйме? Биргәне дә җитмидер. Әтиәне дә шулай дибит, менә биргәнне аша. Булганы шөкер ит. Юк, андый бер бар инде ул, теге яшерен батырын түгел. Кем җитми, биргән сайын җитми дигәндәй. Теге асфальттан юл салсаң, әйме? Теге тагын кирәгәндә лежачий полицейский кирәк, тегесе кирәк, бусы кирәк, әйме? Ләкин бәлки монда аңлатырга кирәктер күбрәк иттереп. Шулай булырга да тиеш түгел. Әгәр дә кеше канагать булып торса, алга таба үсеш булмаячак. Монысы да кирәк. Димәк, үзе фикер буенча бу махсус эшләнне, махсус бирелеп диде. Менә волонтерлар турында да сүз чыкты, әйме? Без чыннан да менә хәзер волонтерлык эшчәнлеген үстерү ул бер мәсьәлә булып тора канун проектта. Мен волонтер булу бүгенге яшь кешегә нәрсә бирә? Ул югары уку йортына кергәндә өстәмә бер баллармы, аннары соң эшкә урнашканда ничектер ул сизеләчәкме? Нәрсәдә күренә? Луиза, бик дөрес әйтеп киттең. Бүгенге көндә безнең 108 меңнән артык волонтер исәпләнә Татарстанда. Һәм шуларның 6 меңнән артыгы ярдәм янәшә хезмәтенә кушылган һәм алар менә бүгенге көндә гуманитар ярдәм күрсәтү белән шөгыльләнәләр. Бу миңа калса бик яхшы саннар. 108 мең волонтер, алар түләүсез, бушка һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Волонтерлар иң беренче волонтерлык китабын алалар. Аларга менә шул бирелә. Аннан соң инде мәктәптән волонтер булган балаларга укырга кергәндә аларга өстәмә баллар бирелә. Шуңа күрә аларга укырга керүдә бик җайлырак булачак. Бу инде бердәм дәүләт имтиханнарына кушылган баллар өстәп бирелә. Һәм эшкә кергәндә дә хәзер эшкә алучылар социаль менә шушы синең волонтерлык эшчәнлегең бармы икәнен тикшерәләр. Бу табигый булмаган стимул түгелме? Шулык волонтерлык бит ул шулай ук ниндидер үзеңнән чыга торган теләк. Мин өстәп китим әле, шуннан да, чөнки волонтерлык ул төрлесе була, әйме? Кеше бит инде бар безнең ачык, ябык, интроверт, экстраверт, волонтерлык төрле яктан бара, әйме? Гуманитарный помощь кына түгел, шулык нәни безнең хайваннарга ярдәм итүдә. Бу беренче чиратта яшьләргә үзләрен табырга, анарсы менә әйтәләр, һөнәрне алырга мөмкинлек бирә. Чөнки син эшләп карыйсың. Син акча алмыйсыңдыр бәлки, ләкин алар шул хайваннар артыннан караганда да, әйме, алар бит өйрәнәләр. Аларның эшләре безнең өчен булса, өйрәнгәннәре үзләре өчен. Шуңа күрә төрле направлениедә, ул инде теге универсиада, зур бәйрәмнәрдә волонтер булып катнашу, андагы ничек дип әйтим, тәҗрибә алу, бу тормышта иң зур нәрсәдер инде. Балгына түгел, байлык инде бар. Алар җиңү бәйрәмендә дә катнашалар. Алар менә аерым направление. Безнең шулай ук менә әйтеп китте Алия, зур күләмле чараларда катнашалар. Анда инде чит телләрне дә бирә кирәк. Башка илләрдән килгән кешеләр белән дә аралашу. Бу бит үзе сиңа күпме дәрәҗә бирә. Һәм син һәр чарада йөргән саен шарланасың, яңалык беләсең, сине тарттыралар шундый чараларга. Безнең районнарда эшләп килә менә шундый волонтерлык хезмәтләре. Һәм безнең бит әле өлкән яшьтәге волонтерлар да бар. Алар инде менә шушы яшь буын волонтерларына остаз булып торалар. Менә хәзерге заманда һәрбер эш гамәл өчен түләү көткән яшьләргә менә моны сеңдерү, аңлату аеруча кыендыр, әйме? Волонтерлар да, әйме, чын патриотлар инде алар. Акчада алмыйлар, әйме?
рәхәтләнеп үзенең иле өчен, инде теге движение өчен анда эшләр име. Ләкин барбыр кемдер, менә миңа зарплаталар экзаменда кирәк булыр, менә миңа эш кергәндә кирәк булыр дип, андый теләк белән дә кирүчләр юк түгел. Юк, бардыр инде, Үзем күзәткән кадәрен яшьләрне, гомумән ничә еллардан бирле төрле шартларда, эзләнү эшләрендә дә, урман кырларда да, төрле чараларда флаг күтәреп кенә чыккан очраклары һәркайсында бернинди ясалмалык күрмим. Ихлас, барысы да ихлас. Ихлас, менә шакката мен шунсына, аларга үзара бер-берсе белән эшләү, бер-берсеннән өйрәнеп камилләшү дә бик кызыклы ахырсы, һәм үзләренең эшләрен халыкка кирәк булуыннан да бик кызыклы. Шундый беркайчан да миндә ясалмалык күргәнем юк. Чөнки миндән бара бөтен эшләрдә. Тормышка кирип китү өчен ниндер баскычта әле ул миңа калса. Бәлки менә шул волонтерлык безнең оешмалары менә шушы барыбызны берләштерә дәдер. Без күмәк эштә җыелабыз һәм һәр кеше үз теләге белән килә. Андый барга кирәк, син бармасаң анда икеле куялар, или башка андый әйбер түгел бит бу. Бу синең йөрәгеңнән чыга һәм йөрәккә барып ирешергә тиеш. Волонтерлардан әйдәгез солдатларга күчигәл. Дәүләт хезмәтенең абруен үстерү, армиягә әзерләүнең сыйфатын арттыруга ничек ирешеп була? Шулай ук бу мәсьәлә дә канун проектта күтәрелә. Армиядә хезмәт итүне 1 елга гына калдырып, без аның уңай нәтиҗәләрен күрәбез. Шуннан да армиягә хезмәт итүчеләр артты һәм инде аның кадәр хәзер теге курыкмыйлар да кебек, тагын нәрсә эшләп була армияның дәрәҗәсен арттыру өчен. Раил. Монда иң беренче чиратта менә мин контракт хезмәте буенча бер сүз әйтеп китәсем килә. Менә шушы өлкәдә бик көчле пропаганда булырга тиеш. Менә СМИда дип әйтәбез инде, масса күләм чараларында иң беренче, икенчесе инде безнең балалар кичкенәдән үсә, алар 18 яшь аларга тула мәктәп вакытында. Шуңа күрә мәктәп системасында менә минемчә төп төгәл эш 9 класстан алып барылырга тиеш, сөйләндергә тиеш. Бу хәтта өлкән яшьтәге менә мәктәп балаларына керде. ОБЖ дәресләре бар бит инде безнең мәктәпләрдә. Менә шуның кысаларында айрым бер факультативлар барлыкка килде. Менә шушы факультатив кысаларында безнең армияның көчен күрсәтү, ул нинди фикердә, кешеләр нәрсә сөйли. Монда инде мәсәлән сугыштан кайткан егетләр килергә мөмкин, балалар белән очрашырга, үз фикерләрен әйтергә. Менә шушындый эш алып барыла. Мин 5 ел буе районда имма призывной комиссияда зампредседатель булып эшләдем. Шуңа күрә шуны әйтәсем килә. Мәгълүмат булырга тиеш. Без ни өчендер менә теге яктан ничек хезмәт итүне әти-әниләргә сөйләмибез. Чөнки менә егетләр киләләр военкоматка, минем хезмәт итәсем килә диләр алар, әйме, кызыксынып киләләр, ләкин артларыннан килеп җитә әти-әни, күбесенчә әниләр, һәм инде аларның фикерләре бөтенләйгә әйләнә, тотыналар алар үзләрендә төрле авырулар эзләргә. Шуның белән Ләкин бу сәбәпсез түгел бит инде. Шул ук армияда хезмәт итеп кайткан егетләрнең дә кайбер сүзләрен алар ишетә, тыңлый һәм алардан да ниндидер нәтиҗә ясый. Менә кирәк һәм хәрби частьта ничек аларның тормышлары оештырылган, аларны күрсәтергә кирәк. Бу әлбәттә безнең менә 90-нчы еллардан калган хәбәрләргә кушылып әйтелә торгандыр инде. Бүгенге көндә хәрби солдатның көндез алар 3 тапкыр ашыйлар, аларның шведский стол, көндез тихий час бар. Кашан күргәнегез бар, хәрби кешенең тихий часта булганны. Бездә андый хәлләр юк, чөнки аларга bütün яклап уңайлы хезмәт итер өчен bütün чараларда күрелгән. Шуның турында әти-әниләргә күбрәк сөйләргә иде. Менә маркетинг дип әйтәсез, чыннан да шул. Маркетинг җитеп бетми ул яктан. Монда үрнәк кирәк инде, уңай үрнәкләр кирәк. Әйдәгез, халыклар, милләтләр, бигрәк тә безнең республика өчен бик якын булган тема турында, дуслыгы турында да сөйләшеп алыйк. Безнең республика ничектер менә бу канунсыз да бу өлкәдә бик уңышлы эш алып бара. Әйме? Бу очракта менә безнең республиканың бик яхшы мисал булган, бөтен Россиягә яхшы мисал дияргә була, әйме? Менә biz нәрсә хисабына шундый уңышларга проектларсыз да, законнарсыз да ирештек һәм алга таба менә патриотикны да законсыз, канунсыз ирешеп буламы безнең Татарстан мисалында. Диләрә ханым, әйе. Дустана яшәү турында сөйләшәбез. Әни өчен Чөнки без молодцы. Күптән түгел генә чит илдә булып кайттым. Үзе инде 3нче тапкыр чит илдә кайткан әйтергә тырыштым дидек үзе. Ни кадәр сагынып кайтуымны белсәгез, менә һәрберебезгә дә шулай үз туган илебезгә, туган йортыбызга сагынып кайтырга насыйп булсын. Чөнки илебез чыннан да бик әйбәт, Аллага шөкер.